Көкмарада мобилизацияланган граждандар үшін гуманитар ярдәм җыю дәвам итә. Әсхат Сабитов үзенең Сарман районында гуманитар ярдәмне җибәрми калган һәм солдатларга кирәкле әйберләрне фронтка тапшыру өчен сугышчан туганлык иҗтимагый оешмасының җыелма пунктына килгән. Ben de onun söylegen rollerini gördüm de ben şundan metem üzerinden geliştirip kertime edip şaltırat kanayım. Metem akça salayım edip. Biz akça almayız prinsipiyelini de eyberler tegen alabız de. Hele metem kitirip bile malıysa. Şuna kitirip gaviladan metem üzerinden eybergene indi köpmez. Metem nereye müracaat ettim. Halk bikmak yardım etti. Bir kimde bir taraf kalmadı diye gavilayında. Күп әйберләр китерделәр. Җибәрелә торган йөк арасында хәрби махсус операциядә катнашучы Россия сугышчыларына балалар язган хатлар һәм рәсемнәр аерым урын алып тора. Солдатларга исән-сау кайтырга теләүчеләрнең гади һәм эчкерсез сүзләре һәр гуманитар комплектка тутырыла. Молодцы очень. Балалар бик матур хатлар язалар. Киләчәктә барысы да җайга салынсын, дөньялар тыныч булсын һәм аларның исән-имин кайтып җитүләрен телиләр. Зур Күкмара районы халкы да әлеге акцияга кушылды. Алар ыек-башлар бәйләргә булдылар. Һәм шулай итеп күңел җылысы кушып бәйләгән җылы ыек-башлар солдатларга ярдәм итәр дип ышандырдылар. Инде без менә беренче партия әйберне берәр атналык җыеп җибәрдек. Анда инде безнең күбрәк азык-төлек, җылы киемнәр булса, менә хәзер инде без сугышларга ярдәм итү максатыннан җылы носкилар бәйли башладык. Үзе безнең мәдәният йортында эшләп килә безнең оста куллар берләшмәсе. Бик кирәкле дип саныйм мин моны. Без монда атнага 2 мәртәбә йөрибез инде. Уйык башларыбыз солдатларга туган як җылысын илтсен, җиңеп кайтсыннар, илләр тыныч булсын, дөньялар имин булсын. Бүгенге көндә шушы бәйләү, шигү безнең электән килгән әби бабаларыбызның арыф гадәтләрен, йолаларын онытмау максатыннан балалар белән тылсымлы куллар дигән түгәрәк эшләп килә. Китапханәбездә һәм анда бик теләп безнең башлангыч һәм урта сыйныф укучылары йөри. Гуманитар ярдәм җыю акциясе алга таба да дәвам итә. Изге эшкә үз өлешен кертергә теләүчеләр өчен Күкмарада җыю пунктлары мондый ярдәм кирәк булганчага кадәр эшләячәк. Адилә Шакирова, Марат Сабирҗанов, Татарстан яңалыклары.